Ат уйнатып проекты катнашчылары бик бәхетле. Әлеге мәлдә улар командалары өчен өстәлмә балдары ия. Яуаплы ла, кызыклы ла. Ниһаять, ат уйнатып проектының тәүге съемкалары башланды. Тамар каналы береһеннән-береһе һәләтле, зирәк, уңган яшь Шаймуратовсылардан командирларын йыйып алды. Өр-яңа өстәл уены ярдәмендә өстәлмә балдар йөресен. Был конкурстан нимә көтәһең? Бұл конкурстар яны дуслар һәм кызык хорозлар көтәм. Исегезгә төшерәбез, ат уйнатып Башкортстан башлыгы грантына булдырылган өр-яңа проект. Тәүге этапта катнашучылар үзләре менән таныштырып видеоролик төшерде, анкета тултырып ебәрде. Жюри агзалары араларынан иң индәрен 15 Шаймуратовсы классын хайлап алды. Кем финалга җитер икән? Был проект турында һөйләп кит әле. Бүгенге съемкалар ат уйнатып проекты бәләкәй өлеше генә. Катнашучыларны көтә кызыклы уеннар һәм конкурслар. Улар хатта атта йөрәсәктәр, уктан аталар һәм башка. Был уен һиңа охшаймы? Миңа бик охшай проект, чөнки был уенда катнашу өчен белем генә кирәкмәй, уңыш та кирәк. Без Шаймуратовсылар менән уларның классташтар турында һөйләшәбез. Проект турында, Башкортстан турында. Ат уйнатып был бик текә проект, шуга мотлак карагыз уны. Яшь Шаймуратовсыларның кимеһе тапкыррак, откыррак икән. Бергәләп күзәтәйек. Алтына һәм БСТ, Тамыр телеканалдары эфиры аша. Зәңгәр экрандар аша кызу уен артынан күзәтеп кенә түгел, үзебез өчен яңа, кызыклы мәгълүматты белеп калырбыз. Шаймуратовсылар бирешмәс дип уйлыйм. Проекттың тәүге съемкалары ошолай үтеп бара. Алда безне төрле ярыштар, реалити-шоу көтә. Проекттың артынан күзәтеп барыгыз, дуслар. Назгөл Габитова, Алхау Хәмитова, Тау-Тау хәбәр өчен.